Достар, сәлем. Минем исемем Илшат Рахимбай. Мин режиссер, продюсер, сценарист. Без бүген Казанның бик кызыклы һәм матур җирендә, бу милли китапханә, һәм мин сезгә бер бик кызыклы китап төгәлләргә әсәр турында сөйләшәм килә. Ул Галимҗан Ибраһимовның "Адәмнәр" дигән әсәре. Галимҗан Ибраһимов ул вакытта яшәгән күп кенә шәхесләр кебек бик авыр тормышка дучар булган кеше, репрессия белән очрашкан кеше, без аны барыбыз да беләбез. Һәм шуңа да карамастан, ул менә шул авыр чакларны, совет заманында булган авыр чорларны әдәбият призмасы аша чыгарып, безгә зур мирас калдырган кеше, һәм аның инде күбегез белгән Алмачуар, Кызыл чәчәкләр, Адәмнәр, без аларның күбесен беләбез, мәктәп программасыннан башлап, әмма бөтен аның тирәнлеген һәм тәмен шәхсән мин әзрәк үсә торгач аңлый башладым, һәм менә хәзерге вакыйгаларга күз салсак, Адәмнәр әсәренә күчеп әйтәм. Адәмнәр әсәре безнең элекке гасырның 20нче елларында булган бик куркыныч фаҗига булып торган ачлык еллары турында язылган әсәр. Вакыйгалар бер кичкенә генә авылда бара, әмма шул кичкенә авылда булган вакыйгалар аша бөтен илдә булган бу куркыныч вакыйгаларга ниндидер документаль рәвештә ясалган әсәр, һәм әсәрне укыганда чыннан да синә ниндидер шундый куркыныч шаукым яулап ала, син аннан арнасың килә. Минем мәсәлән тизрәк укып бетерәсем килде, чөнки мин аны укып бетермәсәм йоклап китеп булмас кебек булып тоелган иде. Әмма шуңа да карамастан сезгә тәкъдим итәм бу китапны, чөнки безнең дөньяда да менә бу хәлләрне булдырмас өчен ниндидер аңлыкка килүгә итерә торган әсәр дип мин аны саныйм. Ниндидер шундый бик тирән һәм кирәкле уйлар тудыра. Куркыныч булса да, шуның өчен тәкъдим итәм. Адәмнәр, Галимҗан Ибраһимов.